Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, Яңа Гасыр каналында Ком сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы Татарстанның халык артисты, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, танылган режиссер, актер, драматург Рөстәм Галиев. Рөстәм әфәнди, исәнмесез? Хәерле көн, Данил туган. Хәерле сәгатьтә. Хәерле сәгатьтә булсын. Рөстәм әфәнди, беләсезме, менә безнең республикабызда әйтәбез бит инде 10-гә якын театр бар дип. Һәм ул театрларның барысында үзенең штат расписаниесе буенча дип әйтсәк инде баш режиссеры бар, директоры бар. Менә Туфан Миннуллин исемендәге Түбән Кама Татар дәүләт драма театрында, ялгышмасам, баш режиссер да, директор да бер үк кеше, ягъни юлларның сәнгать җитәкчесе сез буласыз. Менә гадәттә бит безнең мондай калып дип әйтик инде. Ул бөтен театрларда менә шулай җәелгән режиссер белән директорның парлап эшләве. Сез ике рольдә бер үзегез. Булай сезгә иркенрәкме? Сез үзегезне күбрәк мустақил итеп тоясызмы? Театрлар içinde her вакытта да режиссер белән директор арасы ул ниндидер бер күренешләрдән тора торган урын. Шуңа күрә беренчедән мин Түбән Кама театрына нигез салучы кеше буларак беренче нөлдән башладык. Без театрны нөлдән башлаганлык белән аны беренче көннәреннән алып мин ничектер мустақил һәр вакытта да минем җилкәдә торгач, ул үзеннән үзе һәр вакытта да ничектер дәвам итте. Аннан соң директор алдык театрга, директор Фәнис Камилович Чабатов килде. Анда хәтта Анатолий Степанович Богатырев саналды инде, ул халык иҗат йорты директоры, ул Минзара театрларында узак эшләгән директорларның берсе иде. Ул халык иҗат йортын җитәклидер Түбән Камада. Шуннан соң Фәнисне алып килдек. Фәнис менә озак еллар гына эшләде. Озак еллар әйбәт кенә эшләдек. Без театрны бергә барлыкка китердек. Һәм ул менә Казанга күчеп китте дә, ул тагын бер генә җилкәгә калды. Менә шуннан әле бер генә җилкәдә бүген барган көне. Дәвам итә. Әлбәттә бер күңелгә ошаган театр жанлы, театрны тарта торган берәр шундый бәндәсе килеп чыкса, Ходай тарафыннан без әлбәттә директорлы булачакбыз дип уйлыйм мин. Ну, әле пока күзгә күренгәне ничектер менә дип тормый. Ну, ләкин киләчәктә без бу эш өстендә эшлибез. Калган театрларда да бүгенге көндә бик шундый урыннар бар. Качалов театрында, мисал өчен, Буа театрында да. Менә бит ул Рөстәм әфәнде, менә әгәр дә карасак Мәскәү театрларын дип әйтик инде, рус театрларын, ниме? Аларда бит мондай менә бездәге кебек иерархия ялгышмасам юк, директор, баш режиссер дигән, аларда сәнгать җитәкчесе бар. Мәсәлән, театрның сәнгать җитәкчесе Фәнәфәләнов. Ул инде барсы өчен дә җавап бирә торган кеше. Менә булай директор белән баш режиссер, әлбәттә алар икесе аңлашып бер-берсен куәтләп дип әйтик инде, ниме? Сәнгатьтә дә, хуҗалык эшләрендә дә бер-берсен аңлашып эшләгәндә ул бик әйбәт күренештер. Менә ике арада ниндидер кытыршылыклар барлыкка килгәндә ул иҗатны артка сөйриме? Сири, ул кытыршылыклар бик күп. Безнең театрларыбыз арасында аны теге менә ул дип бармак төртеп әйтеп китәргә ярамый. Ләкин шуңа карамастан да күп кенә театрларыбызның язмышлары шулай хәл ителде. Ике якка сөйрәү барлыкка килә, һәм ике якка сөйрәү барлыкка килү аркасында безнең коллективларыбыз, артистларыбыз нужа чигәләр. Шуңа күрә бу әйбер әлбәттә безнең әле дәвам итә күп кенә театрларыбызда. Ягъни юрганны тарту, һәркем үзенә тарта. Һәркем үзенчә тарта. Ул кайберсе аңлап тарта, кайберсе аңламыйча тарта, ул төрле жаклап менә. Шуңа күрә театрларыбызда бу шир бар. Бу шир әлбәттә дәвам итә. Киләчәктә без монардан кутылырга тиеш дигән әйбер минем күңелемдә яши. Чөнки кемдә булса бу әйберне уйлап табырга тиеш һәм моны зурайтып, менә ул русларда дөрес әйтәсез, ул күптән бара художество җитәкчесе бер кулда, бер җыдрыкта театр тора. Аның тирәҗүнендә инде эштиләр башка кешеләр. Бигрәк бит әле иҗади коллективта ул бит үзеннән үзе ул бит бәхәсләр көн саен туып тора, иҗади бәхәс туып тора. Менә шундый атмосферада ул ике кешегә әлбәттә ул шактый кыенгарак туры киләдер. Уртак телне дә табырга кирәк, шул вакытта иҗатны да алып бара кирәк. Менә сез бит
үз чиратында театр өчен әйтер идем, универсаль кеше дип билмәм, менә универсаль солдат дип әйтәләр бит. Сез бит әле сәнгать җитәкчесе генә түгел, баш режиссер гына түгел, директор гына түгел, сез үзегез актер да, сез үзегез драматург да, менә бу халәттән сез үзегез менә тулысынча канәгать булып эшлисезме, әллә ул сезне менә тарткалыймы, ничектер вакландырамы, башка эшләргә дә җәлеп итү? Әлбәттә инде, менә минем актер булып эшләү вакытымда мин һәр вакытта да ничектер мин канәгатьсезлек сизә идем. Канәгатьсезлек ничектер миңа бу урын ничектер бик кысан кебек тоела иде. Мин актерлык, чөнки актер белән режиссер икесе ике һөнәр. Икесе берсе күк, берсе җир. Берсе җирдә, берсе күктә. Менә шушы арада мин үземне бик уңайсыз сизә идем. Үземнең шикләремне арттыру өчен, мин каядыр иреккә чыгу өчен, менә бу режиссерлык ул үзеннән үзе ничектер барлыкка килде. Минем үземнең җаным аркылы, акылым аркылы ничектер мин үземнән үзе менә шушы яңа театрны төзү белән барлыкка килде. Ул режиссерлык хезмәте минем. Һәм менә беренче көннән алып, беренче спектакльне куйдым Түбән Камада, мин режиссер буларак, жаңа урында, жаңа җирдә, 4 бүлмәдән генә торган театр әлендә. Ул кызык килеп бастык инде, кайда театр булырга мөмкин дип. Бөтен җитәкчеләр җыелганнар. Монда театр булмас инде диләр. Мин шунда ничектер ычкындырдым бит. Монда театр була дип. Шуны бөтенсе миңа борылып карадылар. Бөтенесе карап тора, мин уңайсыздандым, кызардым. Мин яшь кенә малай, ничек була әйттем. Хәзер инде вакыт үтте, нәкъ шул урында бик матур гына театр барлыкка килде, матур гына коллектив барлыкка килде. Менә сез әйтеп киттегез, нигез салучыларның берсе дип, әлбәттә, бу хакта Туфан абый Миннуллинның да сүзләре бар. Түбән Каманың шәһәр булып формалашуында Рөстәм Галиевның да роле бар, чөнки театрсыз шәһәр була алмый ул. Ул населенный пункт кына дип әйтә ул, әйеме? Химиклар шәһәре дип йөртәбез бит инде без Түбән Каманы. Сез лирик, театр ул лирика белән бәйле. Менә химиклар лирикларны ни дәрәҗәдә аңлый алды? Беләсезме, менә тамашачы буларак та, җитәкчеләр буларак та. Әйтеп бетергесез. Менә Гази Сахапов дигән генераль директор бар иде. Без аның карамагында ачтык шәһәр. Беренче мәртәбә дөньяда булмады. Заводта, фабрика, заводта ачтык без театрны. Барлыкка китәдек театр студия буларак завод içinde. Иң беренче без алдык шушы бинаның бүлмәләрен башладык иң беренче. Ана квартиралар артистларга шушы химия промышленности бирде, машиналар бирде беренче гастрольләргә җиргә. Аннан соң менә зарплаталар бирде. Беренче без студиядан башладык һәм бу әлбәттә химия заводының бик зур безгә карата мөнәсәбәте. Тамашачылары, химикларның тамашачы буларак алар нинди зәвыклы кешеләр алар? Алар театр сәнгатен искиткеч. Безнең Түбән Кама халкы ул бөтенләй башка халык, чөнки ул әле ике төрле урынны тота. Бездә бит Мунча ташы театры бар. Ул бер урынны тота Түбән Камада. Түбән Кама драма театры икенче урынны тота. Чөнки икесе ике җирлектә эшлиләр. Ике яссылыкта эшлиләр. Бер саның алып бара бөтенләй сатирик, комедия жанрында бөтенләй башка телдә. Без алып барабыз драма жанрын алып барабыз. Һәм әлбәттә тамашачыларыбыз безнең шундый ике яктан да зәвыклы тәрбияләнгән тамашачылар дип әйтә алам. Чөнки бит әле без үзебез генә түгел, безнең шәһәребезгә башка театрларда бик күп килә. Камал театрында, Тинчурин театрында, безнең театраль шәһәр һәр вакытта. Аннан соң бит Түбән Кама шәһәре бит ул завод төзелешенә килгән төрле яклардан, төрле районнардан, төрле өлкәләрдән килгән халыкның тупланмасы да. Әйе. Безнең залларыбызга һәр вакытта да менә без бит синхронный перевод дибез. Әле бездә башка төрле милләтләрдә аны карыйлар. Безнең спектакльләребезгә һәр вакытта да безнең залларыбыз тулы була һәм синхронный перевод белән килүчеләр, тәрҗемә белән килүчеләр дә бик күп. Менә залда каядыр бер 30% ул була башка төрле милләт халыклары да спектакльләребездә. Бу да безнең өчен зур күренеш. Әлбәттә химиклар шәһәре һәр вакытта да безнең менә бу театрыбызны беренче көннән яраттылар. Һәм театрыбыз бүгенге көндә дә без үзебезнең халкыбыз алдында, үзебезнең тамашачыларыбыз алдында һәр вакытта да имтихан тотабыз. Россиядә дәүләт театрлары коммерция юнәлешендә берсе генә дә
табыш ала алмый дигән бер мәгълүмат бар. Ягъни дәүләт театрлар коммерция ягыннан табышка эшләмиләр. Ялгышмасам 650 дәүләт театры исәпләнә Россиядә. Әлеге мәгълүматлар күптән түгел Россия президентының сәнгать әһелләре, театр әһелләре белән очрашуында җиткерелгән иде. Әйтегез әле, менә әгәр дә бюджет ярдәме булмаса, шәхсән мәсәлән сезнең театр ул яши алган булыр идеме? Беләсезме, biz 11-ci yılga çaqlı, 8-ci yılda biz registrga kirdik. Biz 89-ci yılda negіз salınıp teatrga. Biz 11-ci yılga çaqlı biz yaşadık özümüzün statusumuz bilen. Yani üz isəb bilən, xozraşat deyib etək. Biz üz isəb bilən yaşadık. Biz özümüz işləb aşatdıq deyib etirgə bola. Çünki bizə көп vaqt barlıqqa kildi, barı tek az gına bulsa zarplatlar degan әйбер бар. Şu zarplatlar gına biz көп vaqt alıb turduk neçə yıllar. O bizning studiya olarak da hem şəhər qaramağına köçkəçdə drama teatrı olarak. Onlar biz statusunu aldık, yani 11-ci yılda gına dövlət statusunu aldık. Biz anda xətlə özümüz qarab, aşatıb, işirtib yaşatdıq teatrını. Olbet teatr qarau jеңілгенə түгел, neçə yılına neçə postanovka qoyaraq керек, neçə spektakllarını barlıq yaqdan da. Onun arası шығымları bik küp bit. Менә siz бюджеттан финанслана башлагачыннан, мәсәлән, иҗат ягыннан дип әйтик, сез режиссер буларак, сезгә нинди дә булса шикләүләр дип әйтик, инде иҗат ягыннан барлыкка килдеме? Менә бүген сез режиссер буларак репертуарны 100% үзегез формалаштырасызмы? Әллә инде мәдәният министрлыгының нинди булса заказлары үтәргә туры киләме сезгә? Юк. Андай әйбер юк. Бүгенге көндә булада күрмәсен киләчәккә. Biz театрыбызның içki политикасы бар. Ул политика һәр вакытта да үзенчә яши. Театрның үзенең актерлары, режиссерлары, художниклары кырган бу әйбер яши. Biz үзебез сайлап алабыз әсәрне, үзебез куябыз. Ягъни бер нинди басым юк, менә моны куйыгыз, тигесен куйыгыз. Андай әйбер юк. Бу безнең сәясәткә туры килми, бу безнең бүгенге көндә андай әйбер юк. Аллага шөкер, андай әйбер була күрмәсен. Сезнең кулларыгыз иректә, иҗатыгыз иректә. Иҗатыбыз иректә, Аллага шөкер. Менә безнең Мәдәният министрының киңәшчесе, театр әһелләре арасында да инде ул киң танылу алган бер белгечебез бар, Нияз Игламов дигән. Менә аның шундый бер интервьюсында әйткән фикере истә калган. Бүген театрлар драматурглардан башка да яши алалар. Ягъни татарның классик әсәрләре, чит ил тәрҗемәләре ярдәмендә дә алар бүген үзләре туендыра ала дигән фикер. Сез моның белән килешәсезме? Ну, Niyaz bana indi küzlükten çıkıp etkendir. Min bu şırakta Niyaz'ın etken sözün fikirliysim kilmi. Lakin üzümün fikrim. Tiyatr bir koşanda dramaturgsuz yaşayalmay. Bir de milli tiyatrlar. Biz bugün milli tiyatrlar turunda söz alıp barabız. Çünkü biz milletin ortasında oturabız. Tataristan bularak oturabız. Tatar tiyatrları bugünkü sıkında milli tiyatrlar. Milli tiyatrlar bulgaç biz elbette milli rejissörlarga, milli dramaturglarga, milli kompozitorlarga her vakitte da muhtaç bulup turabız. Çünkü nişeginde bugünkü sıkında özümüzün dramaturgumuz bulmasa, Tatar dramaturgu bulmasa, әлеге хәтта менә безне Туфан абый ашатты дип әйтеп була. Bütün театрлар Туфан абый драматург исемен. Монда аның әйткән фикере, ягъни Кеге язылган драматургларның әсәрләре белән дә үзләрен әле туендыра алалар. Ягъни бүген яза торган драматургларга дан башка да яши ала дигән мәгънәдә дип уйлыйм мин. Алай булса инде ул Нияз әйтсә инде ул хагырак әйтә торгандыр. Ниязның хагырак әйтә торган сүзләре дә бар, аның фикерләре дә. Мин гомумән театр dramaturgsuz yaşay almay degan fikrni gina Yo'q, dramaturgsuz tugul. Mana bugungi dramaturglar. Bugungi dramaturglar bugünkü kunda alar barmoq bilan gina sanarli, bik az hem bik necha bizning 14 Tatar teatri ishli. 14 Tatar teatrini biz bik az miqdarda alabız şu piyeslarni. Ular köbisi bar, köbisi yo'q. Lakin nishtisin kerak bo'lgach, teatrni yashatasың bo'lgach, alarni yasaysan, shotlaysan, tiglaytasan, siplaysan, shulay tirib qo'yasan. Bu sizning fikringiz. Менә Игламовның шулык интервьюсында ул әйтә, 30-дан артык безнең драматургыбыз бар дейме. Безнең халык театрлары дистәгә якын, дистә театрда 30-дан артык драматург, шул вакытта без ниндер кытлык кичерәбез пьесаларга.
30-дан артық аның шутын мен санағаным жоқ енді. Ол 30-дан артық көптен бара. Бір қайдадыр мен интервью вақытында да бұл әйбір қылаққа кірген еді. Ләкин біздің 30-дан артық драматургымыз болса да... Не үшін қытлық? Қытлық. Шынки көбісі өзін драматург деп атаса да драматург бола алмай. Театрға спектакль болып мініп басыр үшін, татар сәхнәсіне мініп басыр үшін, театр сәхнәсіне мініп басыр үшін, анда драматург деген шын ес керек. Драматург қанату әсердір оның тарafından yazылған әсерлер? Драматург мініп басу, әсер мініп басу білән бір тегіз. Шынки драматургия ол бір зор ижады жиміш, һәм ул җимешне мингезер өчен анда бик күп көч кулланырга кирәк. Бүгенге секендә бик күп драматурглар шундый әби бара бабайҗанна, кызҗанна тигесе мысы менә шундый гына формула и китереп бирәләр менә мин пьеса яздым дип. Укыйсың, анда инде укыганнан соң уялып китәсең. Ягъни менә бу драматургларның атап киткән кимчилеге эчтәлек ягы, теге җитешмәү. Эчтәлек ягы гына түгел, беренчедән драматургияны белмиләр. Тотынганда менә нәрсә ул драматургия? Иң беренче белмәү шуннан. Кеше пьеса язырга тотынганда драматургияны белми икән, ул аңа бик өйрәнчек буларак та әле нәрсәдер җон барбер өйрәнергә тиеш ул драматургияны. Өйрәнмәгән килеш, ул пьесаны яза белмәгән килеш, аның башы да юк, азагы да юк, уртасы да юк. Аны алып укыйсың да инде, әйтәсең, ул әйткәнне яратмый, мин бит әйбәт пьеса яздым ди. Мустафа әфәнде, сезнеңчә әйбәт пьеса ул менә сезнең күзлектән нинди булырга тиеш ул? Менә әйбәт пьеса бүгенге көн кодагына суга торган дип әйтик, ихтыяҗны канәгатьләндерерлек тамашачыны. Менә ничек дип әйтим, утыра Даниил. Минем каршымда Даниил, туган утырасың син. Синең бөтен әйберең камил. Синең башың да бар, кылагың да бар, күзең дә бар, кулларың да, аякларың да, менә дигән передача алып барасың кым сәгате дигән. Хәтта күзлек тә бар. Хәтта күзлек тә бар. Менә драматургия шундый камил булырга тиеш. Шушындый булган чиракта гына нәрсәдер эшләп була, кылагында кулланып була, күзендә кулланып була. Булмаган әйбердән ничек драматургия ясап булсын? Режиссер бит инде күктән төшкән, һавадан төшкән нәрсә түгел. Ул нәкъ шушы драматург кебек, шушы драматургик әсәр алдында басып тора. Шуңа күрә бу әйбердә чиста драматургияның килеп чыгуына Туфан абый тулы яза иде. Һәрбер әйбере аның башланган темасы, бөтен нәрсәсе бар. Аласың, рәхәтләнеп укыйсың, куябыз дип әйтәсең. Чөнки ул драматург. Ул ничек язуына карамастан драматург. Менә сезнең эш өстәлегездә инде менә вакыты узган әйеме сәхнәгә куеп булмый. Яисә инде әле вакыты җитмәгән дигән пьесалар бармы, юкмы? Бар. Сез аны атай аласызмы? Мәсәлән, әле вакыты җитмәгән. Ягъни ул аны куярга була, ләкин вакыты җитмәгән дип әйтү нәрсә ул? Менә вакыты Ркай Зәйдулланың миндә бер пьесасы тора. Ул инде алып укыгач, мин ул пьесаны бик ошаттым. Ул пьесаны алып куйдым, әкрәтеңнән. Ул миңа звонитта мессажын шалтыратып куясыз спектакль. Аның бер әсәре тора. Аннан соң менә миндә тора пьеса язылган килеш Мансур Гилязевның Шаршын җирен, ул миңа мин пьеса ясап эшләп биргән иде ул миңа. Ул әсәр тора. Менә бүгенге көндә өстәлемдә алар торалар, куелырга әзерләнгән килеш. Аннан соң минем өстәлемдә тора, менә бүгенге көндә бик тә кирәк. Анкретизация, аннан соң бүген космополитизм заманында бик тә кирәк әйберләрнең берсе Шыңгыз Айтматов. Бик тә куясым килә плаха. Тетрәндергән әйбер, ул менә манкретизм темасын, ул манкортлыкны бик күтәргән кеше Шыңгыз Айтматов. Минем менә шушы әсәрне куясым килә, чөнки бүгенге заманда, бүгенге җирлектә әйтәсе фикер, менә режиссерның, иҗат кешесенең әйтәсе фикере бар. Шушы фикерне әйтер өчен менә шундый кичтә әсәр кирәк. Вот минем әйтәсем килә шуның аркылы. Без кая барганыбызны, нинди телдә яшәгәнебезне, телләребез беткәч нишләребезне, менә Шыңгыз Айтматов бик матур биреп калдырган. Ул инде бәлким аңа хат баян ителгән әйберләр булгандыр. Ләкин аны күтәреп чыкты Шыңгыз Айтматов. Булар бит барысы да шешмә әсәрләр. Аларны бит әле сәхнәләштерергә кирәк. Ләкин менә булар минем бүгенге көндә өстәлемдә торалар. Ягъни бу прозаикларны, без аларны тулысынча, алар менә драматурглар дип тә әйтә алабызмы? Мәсәлән, шул ук Айтматовны, шул ук
Такташны дип әйтик инде, кем тагын безнең Мостай Кәримнәрнең башка чәчмә әсәрләрен искә алсак. Нәбира Гыймәтдинованың алар өлешчә драматургмы, әллә алар беләсезме нәрсә? Алар көчле, алар язучылар. Менә шын язучы була. Андан инде нәрсә дә ясап була. Шын язучының эшеннән, шын әсәрдән андан нәрсә дә ясап була. Балтастасы менә шын материалдан тотына җибынып. Ох, мин монардан тәрәзә рамы ясап куям әле. Тегесен ясый, монысын ясый. Материал яхшы булса, эшләп була анардан. Менә мисал өчен Плаханы китереп басыр, аның киносында ясап була, пьесасында ясап була, изегендә куеп була, артистны да куеп була, анда режиссер да туа, анда туарга мөмкин, инсценировщик да, бөтен туарга мөмкин бу әсәрдә. Менә сез иҗатыгызның башлангычларында Рөстәм әфәнде шундый комедия жанры дип әйтик инде, дагы пьесалар белән халыкны сөендерсәгез, инде соңрак фәлсәфи, драматик менә әсәрләргә, пьесаларга күчәсез. Шул ук ай булмаса, йылдыз бар, ай тотылган төндә җир уллары, ана кыры җилкәнсезләр, яра, Мансур Гыйләҗевнең, Нәбира Гыймәтдинованың бүре каны. Менә булар бит инде шактый үзегез әйтмешли фәлсәфи катлаулы жанр. Сез аларны менә режиссер буларак дип әйтик, актер буларак 100% башкарып чыга алдык дигән фикердәме? Әллә инде менә монсында менә шулай бер җитешеп бетмәде әле, менә монсын менә булайрак эшлисе бар дигән күңелдә менә шундый ниләрдә калдымы, шикләрдә калдымы? Беләсезме, кеше адәм баласы яши бар, бер яшәп бетерә алмый инде. Җир йөзендә дә яшәп бетерә алмый. Ул беркайчан да туймый яшәүдән. Андый фикер һәрбер кешедә яши. Әлбәттә, һәрбер куелган әсәрдә дә. Ләкин шунысы, менә мин мисал өчен куйганда әйтик, җир уллары трагедиясын куйдым. Бөтен җирдә сугышлар бара. Бөтен җирдә мин дәһшәтле шушы вакытта куйдым. Чечен сугышлары бара, бөтен җир тетрәнгән вакытта мин куйдым сугышларны. Нишләп туктатып булмый? Кем башлаган бу сугышларны? Кем моның эчендә ята? Менә ул җир уллары трагедиясының бүгенге секендәге трагедиясе нәрсәдә? Мин шуны эзләдем. Һәм мин анарга төштем. Бүгенге секендә мин бик сөенәм. Һәрбер траур вакытында, һәр көнне, һәр берәр траур булса илдә, җир уллары трагедиясын бирә безнең центральный телевидение. Или яраны бирә. И яра да шулай. Бүгенге секендә уйлап карагыз, бер генә ярасыз кеше бар микән тормышта? Бәлкем күп кешеләр ниндидер бер артист уеннарына, я булмаса режиссер куюына, я булмаса ниндидә булса композиторны, я булмаса тегесенә гына үзенең белгертәдер, үзенең фикерләрен, уйларын. Ләкин бүгенге секендә әйтә торган сүз кирәк. Әйтә торган фикер кирәк. Менә алар күбрәк әйтелсен иде. Без театрларга барып, һәрбер кеше үзенең күңеленә алып кайтсын, тамашачы буларак. Дөрестән дә бит. Менә нәрсәсең бу? Җавап. Ул җавап булмаса, ул аны алып кайтмаса, ул анарга әлбәттә театрның аңа тәэсир кеше булмаса, бу әлбәттә менә бүре каны, мин бүре каны дигән белән кешенең канын алыштырып булмый микән дигән, мин җәмгыятьтә кешенең канын алыштырып булмый микән дигән уй белән куйдым мин аны. Менә кешене ничек сугышма дисең, бары сугыша. Алай эшләмә дисең, телеңне сакла дисең, сакламый. Барыбер космополитизмга китә, тигендә китә, монда китә. Ничек кешене җиңеп була? Әллә мин әйтәм, каннарын алыштырып карарга микән дигән фикер белән куйдым бүре канын. Беләсезме, кешенең каны бу инде уены чыны бергә. Ләкин фикер шунда, бер заман халык агыла башлады, кан бирсез карарга барабыз, халык агыла башлады. Үзе бер вакыйгага әйләнде, бүре каны бөтен халыкның бер тоташ бер тамашачының неенә әйләнде, бүре каны. Халык җир менә җитди әсәр, халык иелеп җирде шуңа. Беләсезме? Менә кан дигәннән киндек каны дибез, киндек каны тамган чорларга әйләнеп кайтсак, менә мин иҗат кешеләреннән еш кына ишеткәнем бар, шундый сүзләрне. Менә мин туарга тиеш булмаганмын. Менә мине әни алып кайтырга тиеш булмаган. Менә минем белән балачакта туган вакытта шундый фаҗигале әйбер була язган. Мин чактан гына исән калганмын. Һәм башкалар. Һәм менә сезнең белән бәйле истәлекләрне укып утырганда да, менә шуңа ошашлырак мин фикерләрне укыдым булса кирәк. Ягъни ничектер менә сездә неңдә тормышыгыз, гомерегез дип әйтегеме, туганчы ук ниндидер кыл өстендә торган кебек булган.
Бу дөресме, юкмы бу? Мен яни тудырмаска ойлаган. Битте, тудырмын больницага киткән. Сез ничәнче бала? Мен үзем 6-нчы бала. 6-нчы бала. 6-нчы, 10 баланың 6-нчысы мен. Яни минем бик авырган, мине күтәргәндә, бик шул хәтта авыр кичергән, һәм инде була алмый инде. Мин больницага барам дип киткән. Шушы Чаллы больницасына барганда, безнең әбинең авылында Чаллы дигән авыл. Чаллы дигән авыл. Без үзебез киткәндә, әни инде шул Чаллы дигән авылдан безгә кияүгә чыккан. Һәм шунда барганда әбигә кергән. Әби әйткән, бәбикәм, ни, менә шушы сөтне эчәле. Әни сүз әйткән булган. Әгәр мин бу нием туктаса, укшудан туктасам, нидән туктасам, бу баланы тудырыр идем дигән. Шушы кәҗә сөтен эчкәннән соң, әни әйтә, рәхәтләнеп киттем, дишиклап киткәнмен ди. Әнинең ниендә. Һәм тордым дип бер нәрсә, юк шундый рәхәт ди. Хәзер икенче көнне шундый рәхәт булып кайтып киттем дип больницага бармаган. Менә шулай итеп мин исән калганмын. Сезнең иҗатка тартылуыгыз, ул балачактан килгән хыял идеме? Нәрсә этәргеч булды? Аның өчен ал шартлар бар идеме сезгә? Мин аны аңламыйм да. Менә гаиләдә шартлар, менә беләсез, мин көтүче идем. Без көтү бештек балалар. Иртә белән инде иртүк чыгып китәсең, көтү көтәргә 4-тә 5-тә анда иртәрәк тә куалар иде көтүне. Иртүк чыгасың көтү куарга. Ул искиткеч матур җәйге көннәрдә ул илаһи матурлыкны беркем дә күрә алмый. Менә минем гомерем буена истә калган һәрбер күргән әйбер. Адәм баласының балачакта күргәне бик нык истә кала. Хәзер соңгы вакытта күргән әйберләр бер нәрсә түгел ул. Ничек кешеләр җыклап жата хәзер? Бу матурлыкны күрмиләр бит. Бу су өстендәге бу кояш чыгышын, мондагы искиткеч сихри әйберләрне күрми бу күрсәтәсе иде шуларны. Тыргызасы ничек күрсәтергә була? Менә бу минем күңелемдә күрсәтү теләге. Радими пятно ничектер. Һәм аннан соң без инде 3-4 мин 3-нче класста укыган вакытта бер гармон сүтеп җыйдым. Һәм әти гармон алып кайтып бирде, гармонда уйнарга әйләндем. Инде мин 3-нче класста гармонда уйныйдырым. Ниде Талианда, двухрядкада уйныйдырым. Һәм беренче мәртәбә иде шаршаулар куеп, кабак дигән хикияне ни яздык та, пьеса яздык та, малайлар тотынып спектакль уйнадык. Менә минем беренче башлангыч шундан китте. Ягъни сез инде балачактан ничектер менә шул сәнгать, иҗат, театр белән рухланган, шуның белән җинләнгән кеше булгансыз инде. Кабаттан инде менә театрга әйләнеп кайтыйк әле. Әйткәнемчә, менә сез режиссер да, актер да. Сез үзегез менә режиссер буларак актерларга кем дип карыйсыз? Ягъни ул нинди дә булса режиссер тарафыннан иштәлек белән баетылырга тиешле ниндидер ул әле ул бер буш савытмы ул актер? Кем ул сезнең өчен? Минем алдымда актер һәр вакытта да бик акыллы кеше. Мин актер алдына килеп басканда үземне шул хәтта көчсез һәм талантсыз итеп кабул итәм. Эштән. Ну аны сизгертмисездер бит инде актер. Беркемгә дә сизгертмим, ләкин мин аны килеп басам, чөнки миннән дә көчле кеше минем алдымда тора. Ул минем кичкенәдән булган. Мин алый итә белгән кешене кичитә беләм, һәр вакытта да миндә улай бер яши. Һәм мин актерга да бик галисәнәп, олылык белән карыйм. Ул синең каршыңа килеп баса, һәм мин аның белән әкрен генә эштәргә тотынам. Биргән образны бергә табасың, бергә фикерләшәсең, бергә уйлашасың. Менә шулай бергә жалганасың, һәм бергә кирип китәсең, һәм бергә чыгасың. Менә шул вакытта гына нәрсәдер барлыкка килә, нәрсәдер килеп чыга, нәрсәдер туа. Әгәр инде менә мин күп вакытлар карап торам, айда менә булай тигеләй булай дигән әйберләр менә минем төртеп күрсәтү белән. Безнең театрдан да әйбер юк. Мин үзем артистлар арасында һәр вакытта да әйдә менә инагыда булай инде кычкырып куйган вакытларда була, ул тиге ансыз әйбер булмый. Ну шуны беләм мин һәр вакытта да. Алар минем алдымда һәр вакытта да бик олуг җанияләр булып килеп басалар. Һәм без бергә тоташабыз.
Менә бу тоташу икеңдә бер дигән сүз. Бер дулкында ике режиссер белән актерның бер дулкында булуы. Дөрес түгел. Мисал өчен мин директор да режиссер булдым да, бу минем өчен беркем түгел дигән әйбер дөрес була алмый. Бүгенге көндә безнең җәмгыятебездә дә шушындый әйбер хөкем сөргә тиеш. Җәмгыятебездә шундый әйбер хөкем сөргәндә дә җитәкчеләр, ниләр, дөрес аңласалар, халыкны үзләренең фәлсәфәләре белән һәрбер кеше белән тоташа белсәләр, аңлаша белсәләр, бу әйбер һәр вакытта да җылы дәвам итәр иде. Һәм җәмгыятебездә ниндидер бер җылылык белән сугарылыр иде. Ләкин күп вакыт бездә аңлау юк. Бу икара аерылган. Ул тоташмый. Станиславскийның бер фикере бар. Традициялар ди ул театрларны үтерә торган, артка сөйри торган әйбер. Ягъни иҗат коллективында ул традиция диндер калыпларга китергә мөмкин. Бар ритуаллар, ниндидер юлалар дип әйтә инде үзенең, әйме. Менә иҗат коллективы ул анда гел яңалык, гел үсеш, гел үзгәреш булырга тиеш дигән фикердә. Ул әлбәттә бу фикер белән беркем дә килешмибез дип әйтми. Ләкин театрны бүгенге көндә ул әйбергә барыр өчен, менә беренче башланган артистлар бар. Мин театр ачтым дигән, без театрны беренче башлаучылар дигән бар. Аларга ияргән икенче, мисал өчен 10 еллыктан соң килгән артистлар бар. Буыннар инде. Буыннар. Менә бу буыннар эчендә әлбәттә бит бар ниндидер бер ниләр. Бунда бит һәр берсендә арттагысын үтерергә кирәк була, җә уртадагысын үтерергә кирәк була, җә алдагысын үтерергә кирәк була. Ягъни ниндидер буыннар арасындагы бәйләнеш сакланырга тиеш. Ягъни бәйләнеш. Шушы бәйләнеш бары тик тарихи юллар һәм иҗат кеше белән бәреп кирип була. Иҗат кеше мисал өчен бүгенгесе 30 еллыктан бәрәсең дигәндә беренче еллыкка. Андагы артистларны да күтәреп, чыгарып, бүгенгесе көндә тартып чыгарырга кирәк. Менә бүгенге 30 еллыкка. Менә шул чиракта уже буыннар бәйләнеше менә булай иттереп торасың икән. Әлбәттә инде театр жаңарып торса, менә шушы әйберләр тарих жаңарып торса, буыннар алышынып торса, буыннарның бәйләнеше шулай һәр вакытта да җанып торса, режиссер кешеләре барлыкка киләсе, жаңа режиссерлар тиге элекке артистларны да эшләтеп, шулай иттереп гел җанып тора торган театр булса, ул әлбәттә ниндидер бер үлемгә бармый инде. Үсешкә бара. Менә бүген халыкның күңел ачу чаралары шактый күп. Спорт чаралары булмасын, спорт ярышлары, кино сәнгате, театр сәнгате, цирк һәм башка менә шундый күңел ачу чаралары. Әйтегез әле, менә театрга йөри торган тамашачы белән башка тамашаларга, күңел ачу чараларына йөри торган тамашачылар арасында нинди аерма бар? Нинди кеше ул театрга йөри торган тамашачы? Сез аны ничек тасвирлый аласыз? Аермасын иде аның менә шул кинога бара торган тамашачыдан нәрсәсе белән аерыла ул? Бездә бүгенге көндә тамашачы, театр тамашачысы ниндидер бер әле каядыр бер 80-нче еллар, 90-нчы еллар башына хәтта тамашачы бик агылды театр дөньясына. Шуннан соң бездә бит үзгәреш дөньясы китте, шоу-бизнес, анда шоу кирде, анда җырчылар китте, анда башка театрлар, анда комедия китте, сүз китте, кешеләр тигендә барып бәрелде, монда барып бәрелде. Мин нәкъ шул җылны җилкәнсезләр дигән әсәрне куйдым. Именно халык менә була бөтен җакка бәргәләнгән вакытта. Мин аны батып бара торган карапта куйдым һәм бик решениесі бик матур иде аның. Карап батып бара. Берсе дә белми кайсы якка китәргә. Аркая җилкән тигеп утыра. Шушы җилкәнне куйсалар бер якка китәрләр иде. Ну шушы җилкәнне куярга берсенең дә башына җитми. Вот шушының кебек менә бүгенгесе көндә җилкән куючылар әзерәк. Бүген безнең халыкта бик күп, әлбәттә, безнең халык бик бай бүгенге көндә. Концерт дисеңме, спектакльләр, театрлар дисеңме, безнең ничә төрле спектакль бик бай. Ләкин менә шулар арасында халыкның безнең татар әйберләренә җирүе дә әйбәт. Бу да бик шатлыклы фал. Мисал өчен, теләсә нәрсә килеп чыксын, түк үзебезчә генә килеп чыксын. Халкыбызны гына бүтән әйберләр җитеп алмасын. Татар телендә булган концертлар, манда шаярулар, мендиләр җирсеннәр халык. Үзебездә иелеп җирсеннәр. Шул ук вакытта без театрларыбызны онытмаска кирәк. Театрга җыри торган халыкның бар сорауы, аның бар потребность, менә бу ихтияҗы бар. Ләкин ул аны эзли таба алмый. Менә шушы ихтияҗны табып,
без бүрәк итәргә тиешбез анарга. Ягъни бүген татар спектакльләренә, татар театрларына йөрүче тамашачы ул бүгенге җәмгыятьтә туган проблемаларга үзенә җавап табырга килүче тамашачы. Театрга килә. Ул җавап эзләп. Менә ул җавапны эзләргә килгәндә дә, әле ул театрда ул җавапны ничек бирәләр анарга? Бәрәңге белән кушыпмы? Или ит кушалармы анарга? Или ниме? Ул бит әле балык консервасы белән генә булса, бу бит биткәнди дә китеп бара анардан. Анысы инде икенче мәсьәлә, кабул итү мәсьәләсе. Кабул итү мәсьәләсе. Менә тагын бер статистикага күз салсак, Рөстәм әфәнде, бүген халыкның, Россия халкының нибары 1% гына театрларга йөри икән. Менә сезгә бу сан нәрсә дә булса турында әйтәме? Әйтә, бүген әлбәттә бу урында ниндидер бер әдәп саклап безгә халык җыри дигән театрлар арасында, менә мисал өчен мин беләм театрларга халык ничек җиргәнен. Ничек җиргәнен беләм. Без югалту алдында, тамашачылар югалту алдында бүгенге көндә. Чөнки барбер тамашачылар әзәя. Театрга тамашачылар әзәя. Ягъни аның теге даими йөргәне йөри, яңалары өстәлми булып чыга. Әгәр дә ки булай барсак, даими йөргәне дә әкртен генә китеп калырга мөмкин, китәргә мөмкин. Чөнки бүгенге көндә бик нык милли театрларның кеше булырга тиеш. Милли киш булганда гына татар тамашачысы татар театрына җыри ала. Әгәр дә ки милли кишебез җитми икән театрларда, милли акыл, милли аң, иман, виждан, ул төшенчәләр әгәр дә ки яшәми икән, булар берсе дә безгә файдага түгел. Менә милли дигән сүзегездән, Рөстәм әфәнде, бер генә милләт тә бездәге кебек үзеннән көлмәс һәм көлдертмәс. Әлеге фикергезне бер никадәр ачыклап китик әле. Бер генә милләт тә бездәге кебек үзеннән көлмәс һәм көлдертмәс. Ягъни без үзебездән үзебез көләбез булып чыгамы? Кемнәрдәндер көлдертәбезме үзебезне? Төрле жаклап килеп була бу фикергә, бер генә жаклап килергә ярамый. Без чөнки без тирәнтен уйларга тиеш, без кайчактан без килдерәбез. Нинди чаклардан без үзебез кайбер урыннарда мыскыл итәбез булып чыга. Каядыр бирәбез, каядыр сатабыз, кайдадыр алабыз, кайдандыр бәрәбез. Бу әйберләр турында уйларга кирәк безгә күп вакыт. Без уйламыйбыз, безгә теләсә ничек дигән әйбер бар. Теләсә ничек ярамый безгә. Кай вакыт әйтәләр, менә үзенең кимчелекләреннән көлә белгән кеше генә анда или көлә белгән милләт кенә ничектер яшәргә сәләтле диләр, ягъни кимчелеген күрә, белә дип. Әлбәттә, үзең күрмәсәң бүгенге көндә, үзеңә кунакка бармасаң, мин әле кая барам? Мөдәррис Әгъләновның сүзе бар шундый, шигырь бар, прекрасный. Мин әле кая барам дигән әйберне син белмәсәң, үзең кунакка бармасаң, үзеңдә үзең чәй эчмәсәң, үзеңдә үзең сораулар бирмәсәң, үзең белән үзең сөйләшмәсәң, фикерләшмәсәң, синең белән сөйләшеп утырудан нинди мәгънә минем? Бүген Данил белән сөйләшеп утыруның нинди мәгънәсе бар? Әгәр дә ки мин үзем кунакка бармасам. Кунакка күбрәк барырга кирәк. Әлбәттә, үзеңнән килергә кирәк. Тукай әйткән, Тукайның матур сүзләре бар. Аның матур сатиралары бар ул җакка. Менә Зөләйха әсәре. Бүген көндә фильм төшерәбез, әйеме? Менә кемдәрдер аны бу милләттән мыскыл итү, бу безнең татарның дәрәҗәсен төшерү дип бәяләде. Сез ничек уйлыйсыз? Менә бу көлүме милләтне түбән төшерү булып саналачакмы? Беренчедән, сәнгать әсәре. Сәнгать әсәре нинди генә булуына карамастан тусын, булсын, ул үзенең көнен күрсен. Бүгенге көндә мисал өчен туып килә торган баланы яңадан кертеп җибәрергә ярамый. Ул туарга тиеш. Анда кем нинди сүз әйтүенә карамастан, кем нәрсә әйтмәс? Кем нәрсә әйтмәс? Баланы тудырмыйча торыйкмы инде? Бу бит тоже дөрес түгел. Туып килә торган баланы яңадан урынына кертеп утыртып булмый бит. Ул туарга тиеш. Инде вакыт эше, аның нинди эш кылуы, менә бала туа, үсә, эшли, ул сәламәт буламы, гарип буламы? Или гарип буламы? Это другой вопрос. Ул бака тусын.
Тугаш біз енді аны әйтербіз, аны халық ішіне шықсын, халық ішінде жүріп қарасын, халық нетсін, мұртаны халық зурайтып жіберір, үстіріп жіберір, халық мұртаны бір жидді бір әйбер етіп сайлап қояр. Бәлкім халық шуны президент етіп сайлап қояр. Біз білмейбіз аны. Ол тусын, бүгінгісі кінде аңа тиерге жарамай, сөз әйтірге жарамай. Бізде шундай әйбір бар міне, біздің үзімізде ол әйбір. Бір кіші туа баштаса бізде аны тезірек. Буарға? Ей, малай, телефонlar тұтына, 11 телефон деп атым мен татарыны. Ей, малай, анда біттеген әсәрші барған, қара әлі. Рәті жүр бұға әсәрінің. Спектакльда нәрсет бүгінен да ұрт тұтыналар. Зорлық жоқ. Спектакльні барып, қарап, шуны қарап, алпатлық жоқ, моторлық жоқ. Енді Рүстем Галиев нәрсе қойған енді, қойып қараған енді, нәрсе енді қарайсың. Нәрсесін қарайсың. Әгердәки ақыллы кіші бұл самын әйтмейдірі. Міне менің қатырымда Туфан абилар, Марсид абилар келіп отырып қарайлары. Алар біз зурлар, зур кішілер бит алар. Яғни өз көзің білән көрмеше, ишетмеше әлі ненден нәтиже шығары ол енді ақмақлық белгісідір бәлкім. Әлбәтте. Сіздің міне режиссер боларақ та, актер боларақ та, әйеме, әр актерның өйтінде айтабыз міне уйнарға тілеген, қиялланған ролі болады. Ул менә фәләнне уйнары, Отеллоны уйнарга хыяллана кемдер, мәсәлән, бәлки рольләре була торгандыр. Сез үзегезнең иҗат юлыгызда хыялланган рольләрегезне уйный алдыгызмы һәм режиссер буларак хыялланган әле пьесагызны бармы сезнең әллә куясы пьесагыз алдамы? Мин актер буларак үземне зуррак әзерләгән идем. Мин Марс Хакимовичта укыдым, мин актер булырмын дигән идем. Минем bütün күшім актерлыққа жегілген еді. Бұл әйбірге менің bütün жағымда келді. Ләкин мен барып бастым, мен бірінші рөллерімнен бек яқшы кеттім. Мен даже бірінші спектаклім «Залу Ширургоды» ол вақытта, ол заманда мен алу Празат Исенбетаның не еді, қазіргі Тантана кебі еді ол театрлар арасында бірінші рөллерім білән бек алға кеткен ем мен. Һәм барып бастым, мен актер болаrak барып бастым, менің қаршымда менің кішіме жетерлік, жігерлік жоқ. Спектакльлер қоябыз, меңа кетерге керек, тағында. Менің ол кішке кіші менің қаршымда тұрмай. Мен нәрсе эшләргә тиеш. Менә бұл әйберләр мені өзінен өзі режиссерға тарттылар. Потому что менің бұл булган үземне әзерләгән, шыққан халәтім кетті режиссерға. Міне, Түбән Камада бұл шорында режиссер болып, мен өзімнің бірінші спектакльлерімді баштап, мен бүгінгісі күнге хәтті алар білән ішлеймін. Актер білән режиссер арасы, алар бик зур айырмалар. Міне, бүгінгісі күнде мен актер көздігінен түгел, режиссер көздігінен әйтем, мен көпбі дәрежеде спектакльлер қойғанмындыр, ләкин мен өзімнің ішімнен қайнап тұрған әйбірлеріні әр вақытталар шығарып, бушатам, тамашачы белән аралашам. Тамашачы ул, беләсез менә турыдан туры аралашу урыны. Без алар белән очрашабыз. Сез Әлдермештән Әлмәндәрне сәхнәгә күтәргән режиссер. Мин әйтәсем килә, Камал театры шурыннан соң бу пьесаны дәүләт театрлары тарафыннан куелган бердән-бер менә шушы сезнең сәхнә. Әйтегез әле, сіз бұл спектакльні алғанда өзіңізге репертуарға нәрсені мақсат етіп қойдыңыз? Һәм сізде нендә болса қорқу бар едімі? Чөнки мына анда біздің ойнаған данлыклы актерларыбыз Ирек Бахманнар, Шәүкәт Бектемировлар. Мына тамашачы безне дөрес аңлар микән дигән уй бар едім сездә? Ул әйбер бар. Ол әйбірні бір қояда қоя алмайсың, ләкин шунысы бар. Бір қояда yazılмаған әлмәндер қойылмасқа тиеш дейді. Әлбәтте. Менің бұл хисләрін айтам, менә шундай шикләнүләр һәм тамашачының реакциясы. Мен бір нәрсәндә шикләнмәдем, ләкин ул әйберләрне уйладым тирән. Ни өчен безнең Әлдермештән әлмәндәр қойылмасқа тиеш? Нигә? Бүгенге заманда бүтән жақтан безнең кысылган урыннарыбыз бар. Бізге кірәшірге керек. Дүния тулы әжәл. Барсы да бүгінгісі күнде бүтін жақтан қысалар, тегісін қысалар, мұнсын қыса, тегілі әйтелер, бұла әйтелер. Үзі біз қысабыз. Біз өзі бізде әжәлдер.
Бунда кемнедер гаепләргә кирәк түгел. Бүгенге көндә Рөстәм Галиев та әҗәл. Кайда Әлмәндә? Әлмәндәр юк. Әни өчен ул пьеса язылган Туфан тарафыннан. Без бүген Әлмәндәрсез яшәргә тиеш түгел без. Без бердән бер иң көчле пьесаларның татар дөньясында бүгенге көндә иң заманча пьеса көрәшергә тиешбез. Без шуның өчен мингездек тә без аны. Не обязательно анда ниндидер бер 91 яшьлек Әлмәндәр карт түгел. Көрәшчеләр кирәк тормышта. Көрәшчеләр юк. Менә бүгенге көндә үз сүзләрен әйтә торган, каядыр үзләренең фикерләрен әйтә торган, каядыр үзләренең трибуналарга менә торган, җәмгыятьне әзрәк селкетеп тора торган кешеләр юк. Сезнең менә бу пьеса хакында Туфан абый белән үзегезнең аралашканыгыз, фикер алышканыгыз булдымы? Туфан абый белән гел аралашып яшәдек, чөнки Туфан абыйның бөтен пьесаларын беренче почти мин укып барайым. Безнең һәр вакытта да спорлар чыга яны белән бәхәсләр чыгадыр. Мин менә Дивана дигән пьесасын алмадым. Ул әйтә синеке бит, инде син моны куя. Мен әйтәм, юк, шизофреник дип куярга була моны, Дивана дип куярга булмый. Чөнки Дивана бөтенләй башка дөнья ул, бөтенләй башка ул мәхлук. Бу бит Ленин томнары укып дуракланган кеше. Шизофреник Туфан абый белән безнең спортчылар мин алмадым аны. Пример. Ул берсе генә әле. Анда безнең андый бәрелештәр һәр вакытта да була торды. Иҗади бәхәсләр. Иҗади бәхәсләр. Әлмәндәр карт бит ул пьесада умарта тота, бала йортта, әйме. Сез дә тормышта умарта тотасыз, ялгышмасам. 100 баш умартагыз бар. Сез бу шөгыльгә дип әйтик, Әлмәндәр ролен башкарганчы кергән идегезме, әллә Әлмәндәрнең тәэсире булдымы сезгә? Юк, әлбәттә, Әлмәндәр инде ул безнең ниндидер бер бит барыбызның да бер дөньясы. Ул безгә инде ул иҗат дөньясында. Беләсезме нәрсә? Иҗат кешесе өчен иҗат кешесе бушап калган вакытлары бар. Ул депрессия дигән бик әшәке шир бар. Ул һәрберебездә бар, ул безнең сездә дә бар, ул кадәр эш пешергеч дип. Менә җәй җиткәннән соң безнең вакыт башлана, буш вакыт, сезон. Ул кадәр бер майларда без ул сезоннарны бетерәбез әкрен генә. Көзгә хәтта бер эшсез бер вакыт бар җәйгәне. Отпускылар анда нидә? Нәрсә белән уздырасың? Мин инде күптән шөгыльләнәм ул умарталык белән. Мин кайтам балыкчылык белән, балык тотам, мин һәр вакытта балык тотарга жаратам. Менә шушы умарталар белән шөгыльләнәм әле. Вот менә шуңа күрә ул умартачылык миңа бик зур, умартачылык бик уңганлык сырый ул. Анда тенетен эшләргә кирәк. Һәм ул минем бик вагыш инде ул. Мин җәй буена анда рәхәтлек кичерәм. Менә шушы эшләр, шушы хезмәтләр белән мин үземә урын табам. Яшәргә көч табам. Ул миңа кадәр табигать белән тоташтыра. Ул мине табигать аркылы ниндидер бер энергетика кертә. Һәм мин жаңадан җәй буена үземә ниндидер бер көч табып, жаңа иҗатка, жаңа нигә киләм. Һәм ул умарта кырты дигән әйбер, әле ул гади генә әйбер түгел, әле ул кешене ниндидер алыштыра да. Аны алыштырып та куя ул. Сез алар белән сөйләшәсезме? Сөйләшәм. Әллә ниләр белән сөйләшәм. Сугышамда, сөртәмдә, сугамда, кыйнымда, аларда мине бәргәлидә, шулай төрле шактыру килә. Әйттегез әле, Рөстәм абый, тормыш ул менә көрәш диләр, име? Адәм баласы менә бүген исән калыр өчен көрәшәме ул, яшәр өчен көрәшәме ул, кайчан яшәргә дигән сорауда туа кешечә яшәү. Гел көрәшеп яшәргә яратылган адәм баласы. Кешене өмет яшәтә. Һәр вакытта да аның өмете бар. Ул өмет аның һәр вакытта да әле үлгәч тә кала аның өмете артында. Вот. Шуңа күрә адәм баласы әгәр дә ки бу дөньяга килгән икән, яшәргә кирәк бит. Яшәргә кирәк. Ничек яшәргә? Басып торам юллар чатында. Миллион юл минем алдымда. Шул юлларның берсе минеке. Юлларымның башы бар инде, азагы да булыр быйса. Тик бер хикмәт юлның азагында барбер кирәк чыкыр казырга дип язып куйганмын менә бер ничә яшымда. Чөнки беләсең, үләсеңне дә беләсең, китәсеңне дә беләсең. Шунда кирип жатасыңны да беләсең. Барга кирәк. Чөнки син бу дөньяга тугансың.
һәм әйтәсең үзеңә, шундый көч табырга тырышасың. Ул көрәшме, ул нәрсә дип атала, белмим, анысын әйтә алмыйм инде, менә сез әйткән. Быел театр елы дибез бит инде, әйме? Сез нинди өмет баглыйсыз? Театр елы театрга нәрсә бирер ул? Безнең театр елында инде гадәти жыл үтәчәк, гадәти булачак. Ул кайсы бер урыннарда инде бүләкләр булачак, кайсы бер урыннарда кулчабулар булачак, кайсы бер урыннарда инде матурлыклар да булыр, бәлкем. Ләкин театрлар театр җылы дип кенә, аларның көче, иҗат көче, яшәп килгән театрлар шулай ук дәвам итә, шулай ук ул яшәеш барбыр яши, бара, үзенчә ул бүген быел театр җылыгына дип ниндидер бер үзгәрешләр кичерә алмый театр. Инде ниндидер ни жакларыннан, финанс жакларыннан, экономика жагыннан, тегесе жагыннан, бу жагыннан бәлкем кайберсенә күбрәк тамыр, кайберсенә инде әзрәк тамыр, исемнәр булыр дип көтәм инде, ниндидер бер шатлыклы көннәр булыр дип көтәм. Менә шушылардан тора инде ул театр көне. Тагын нәрсәдән торсын инде? Амин, шулай булсын. Театрның үзенә дә театр елыннан шатлыклы күңелле мизгелләр һәм дә инде театрның үзенә тамашачыларны моңарчы ничек сөендергән, ничек аларны тынычландырган, аларның сорауларына җавап эзләгән, кичәктә дә менә шушы юнәлештә эшләвен дәвам итәргә язсын. Сезгә бары тик иҗади уңышлар, сезнең иҗат коллективына, шәхсән үзегезгә дә күрешергә язсын кабаттан. Рәхмәт. Менә шушындый матур тапшыруыгыз миңа бу тапшыру һәр вакытта да ашый, һәр вакытта да фикерле, һәр вакытта да уйлы, фәлсәфи. Менә шуңа күрә бу тапшыруны оештыруларыгыз өчен сезнең барыгызга да бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Рәхмәт сезгә.